Исән місіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбыр темалар турында. Алабуга янында кытышкыч авария була, халак булучылар да бар. ПЦР тестларының гамәлдә булу вакыты үзгәрә, бу ни белән бәйле. Бүген иртән Алабуга янында кытышкыч авария була. Алабуга 50 зонасына таба баручы юлда вахт автобусы йөк машинасы белән бәрелешкән. Юл һәлакәтендә 20дән артык кеше зыян күрә, халак булучылар да бар. Кытышкыч аварияда ни өчен машина йөртүче юл читендә калдырылган фурага игътибар итмәгән. Берничә версия карала һәм аларның берсе аның руль артында йоклап киткән булуы ихтимал. Әлеге бу хәлнең барлык нечкәлекләре ачыклана, урынга полиция хезмәткәрләре генә түгел, прокуратура вәкилләре дә чыкты. Елабужская городская прокуратура сообщает, что в Елабужском муниципальном районе по дороге ВС ППТ Алабуга на автодороге Алабуга-Гари-Абалач 9 километров плюс 130 метров произошло ДТП с участием вахтового автобуса и грузового автомобиля марки «Мерседес». По предварительным данным, грузовой автомобиль «Мерседес» стоял припаркованным на обочине с отключенными габаритными огнями. Часть автомобиля находилась на проезжей части. Юхиди хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, күптән түгел генә юл транспорт хәрәкәтләре күп булган урыннар темасына комиссия узган һәм бу участок куркыныч юллар исемлегенә кермәгән. В ходе разбирательства и расследования будут виновные также все установлены. В том числе будет оцениваться все действия водителя большегрузного автомобиля. Госавтоинспекция МВД по Республике Татарстан напоминает о необходимости неукоснительного соблюдения ПДД и призывает всех участников дорожного движения быть крайне внимательными и осторожными. Хәзерге вакытта тикшерүчеләр куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми торган хезмәтләр күрсәтү, шулай ук юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу маддәләре буенча 2 җинаять эше кузгаткан. Тикшерү прокуратурада аерым контрольгә алынды. Лилия Гатина, Арина Аразова, Ленар Султанов, яңалыклар. Иртәнге аварияда зыян күрүчеләрнең күбесен иншалла ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә озаталар. Берничә кешегә ашыгыч рәвештә операция ясалган. Зыян күрүчеләрнең хәле турында хезмәттәшебез хәбәр итә. Юл транспорт һәлакәтендә 21 кеше зыян күрә. Иртән ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр белән 19 пациент китерелә. Беренче булып 24 яшьлек егет китерелә. Аның эчке органнары өзелгән булуы ачыклана. Егеткә операция таләп ителә. Пассажирлар журналистлар белән сөйләшүдән баш тарта. Барысы да шок хәлендә була. Уже на данный момент госпитализированы 2 пациента. У одного пациента перелом ребер справа и травматический отрыв одного из пальцев левой кисти. Также у одного пациента оскольчатый перелом обеих костей левого предплечья. Все они в данный момент получают помощь уже в условиях травматологического отделения. 2 пациента в данный момент находятся в амбулаторной операционной приемном покое, проводится ушивание ран. 5 человек после полного обследования, полной диагностики отпущены домой. Алабуга районында юл транспорт һәлакәтендә зыян күрүчеләргә килгәндә аларны дәвалауга башка медицина оешмаларыннан белгечләр җәлеп ителгән. Хәзер пациентларның тормышына берни дә янамый. Тик кызганычка каршы автобус пассажирларының берсен коткарып калып булмый. 68 яшьлек ир урынында үлә. Лилия Гатина, Русланбек Мухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Шолы юллары кирнәп куркынычсызга әйләнә. Юл транспорт һәлакәтләре еш очрый торган урыннарда светофор һәм коймалар куя башладылар. Җәүлеләр юлларының кайберләрендә хәтта заманча светофорлар урнаштырылды. Әлегә үзгәрешләр аварияләр санын киметтеме? Теманы хәбәрчебез Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Университет тукталышы янындагы җәүлеләр юлы куркыныч участоклардан санала. Янда гына мәктәп һәм институт. Шуңа күрә шәһәр җитәкчелеге әлеге урынны тизрәк куркынычсыз итеп ясарга кирәк дигән карар чыгарды. Юлның ике ягында да заманча светофор урнаштырдылар. Шәһәрдәшләр хәзер юлны кнопкага гына басып чыга алачак. Я думаю, очень нужно. Они, наверное, обезопасят. Тут часто дети даже ходят, рядом школа. Поэтому, да, это очень поможет. Менә хәзер пешеход чыга икән. Ул значит яшь кеше тиз генә йөгереп чыга. Олы кеше булса, бала чага булса, су кырманда, значит, или колагын, значит, инвалид кеше булса, ул инде тиз генә чыга алмый. Аның значит, чыгып бетер өчен кирәк вакыт кирәк. Шунда, значит, или үзе баса, или, значит, монда кеше еще басып аны тагын зурайтырга может. Мондый заманча светофор машина төзүчеләр урамында да урнаштырылачак. Моннан тыш 2 мәктәп баласы катнашында авария булган Гостев һәм Хоменко урамнарында да куячаклар. Шуңа да карамастан шәһәрнең баш автоинспекторы әйтүенчә, светофор гына юл транспорт һәлакәтеннән саклап кала алмый.
У нас на сегодняшний день имеется в городе 306 пешеходных переходов. Из них 104 регулируемых, 164 нерегулируемых. То есть, ну, будем говорить, зебра уж по-простому. Да? 3 надземных и 35 подземных. Если говорить о том, после каждого наезда нужен светофор, вы понимаете, я вам уже примел, что на регулируемых пешеходных переходах бывают наезды достаточно тяжкими последствиями. Хасан Туфан Мәскәү проспектлары киселешендә коймалар урнаштырдылар. Исегезгә төшерәм, биредә 8 октябрьдә котышкыш юл транспорт һәлакәте теркәлде. Җәяүле тиешсез урыннан чыгып, автомобиль астына эләгеп һәлак булды. Надо обязательно, выше забора надо, чтобы не лазили. Опасно же. Тут вон едут, не остановятся ведь они никак. И дороги скользкие. Агымдагы елда шәһәрдә 400-дән артык юл транспорт һәлакәте теркәлгән. 13 кешенең гомере өзелгән. Аларның 9-ы җәяүлеләр. Иң куркыныч участоклар булып, машина төзүчеләр урамы, Шулман автозавод проспектлары киселеше һәм Залесная урамы санала. Автоинспекторлар юлда машина йөртүчеләргә генә түгел, җәяүлеләргә дә игътибарлы булырга киңәш итә. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Башка темаларга килгәндә, соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 235 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 25 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 1 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 38288 очрагы билгеле. Аларның 31736-сы терелгән, 282-се узган тәүлектә. Роспотребнадзор башлыгы Анна Попова коронавирусның яңа штабы тагы да куркынычрак булу сәбәпле ПЦР-тестларның гамәлдә булу вакыты хәзер 72 сәгать түгел, 48 сәгать булачак дип белдерде. Нормативларга яраклы рәвештә лаборатория тикшерүнең башкару вакыты биологик материаллар кергән мизгелдән һәм кеше аның нәтиҗәсен алганчы 1 тәүлек тәшкил итә. Анализны лабораторияга җиткерү вакытында тәүлекләр белән шикләнгән, ягъни анализ тапшырганнан алып нәтиҗә биргәнчегә кадәр 2 тәүлектән дә артмаска тиеш. Әгәр бу срок үзгәрмәсә, гражданин Роспотребнадзорның кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать итә һәм мондый хәлләр турында хәбәр итә ала. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Татмедиа газета журналларына язылган өчен кар күри торган җайланма, телевизор һәм башка бүләкләр от. Иң зур бүләк шифалы су Ижминводага 2 кешелек юлама. Гаризалар бу елның 22 октябреннән 2022 елның 21 гыйнварына кадәр кабул ителә. Бүләкләр уйнату 2022 елның 11 февралендә узачак. Газета журналларга почта бүлекчәләрендә, шулай ук Татмедиа сайтының подписка бүлегендә язылырга мөмкин. Акция турында мәгълүмат tatmedia.ru сайтында. Реклама. Яшь чикләве 16+.